Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Инналлах Иннал хамдулиллахи нахмадуху ва настагъинуху ва настагъфирух ва нуъмину бихи ва натаваккалу алейхи ва нагъузу биллахи мин шурури анфусина ва мин сайyiати аъмалина. Ман яхдихиллаху фала мудилла лах ва ман юдлилху фала хадия лах. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллаһ Тәгаләне ярату һәм Аллаһ Тәгаләнең илчесен ярату. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ва ма бикум мин нигъмәтин фамин Аллаһ. Нинди генә нигъмәт булмасын сездә, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтенесе Аллаһ Тәгаләдән, ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә безне ярата. Аллаһ Тәгалә безне яраткач, без дә Аллаһ Тәгаләне яратырга тиеш. Аллаһ Тәгаләне ярату билгесе безгә күп нигъмәтләр бирде. Күп нигъмәтләр, аны санап бетереп булмый. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне санасагыз, ди, санап бетерә алмаячаксыз, ди. Безнең инде калькуляторлар җитмәячәк. Шуның өчен нигъмәтләр күп ул. Күзләребез күрә, аякларыбыз йөри, колакларыбыз ишетә, сәламәтлек бар безнең, бер-беребезне ярату бар. Аннары кояш нуры безгә. Бу бөтенесе Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләре, Аллаһ Тәгалә безне ярата. Но без ничек Аллаһ Тәгаләне яратырга тиеш? Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: Кул ин кунтум тухиббуна Аллаха фаттабигуни юхбибкумуллаху ва ягфир лакум зунубакум валлаху гафурур рахим. Әйт син, ди, әгәр дә сез Аллаһны яратсагыз, ди, фаттабигуни, миңа иярегез, ди. Миңа иярегез, ягъни Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи иярегез. Юхбибкумуллаху, Аллаһ сезне яратыр, ди. Ва ягфир лакум зунубакум, сезнең гөнаһларыгызны кичерер, ди. Валлаху гафурур рахим, Аллаһ Тәгалә гафу итүче, рахимлы зат. Безгә Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтте, әгәр дә без телибез икән, без Аллаһ Тәгаләне яратабыз икән, ул вакытта Аллаһка буйсынырга кирәк, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи сөннәте буенча яшәргә кирәк. Әгәр дә без телибез икән Аллаһ Тәгаләне яратырга, әмма шушы нәрсәне үтәмичә, ничек Аллаһ Тәгалә безне шуннан соң яратсын, ничек Аллаһ Тәгалә безне җомакка кертсен? Аллаһ Тәгалә әйтә, мине яраткан булсагыз, ди, алайса Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи иярегез, ди. Сезне Аллаһ яратыр, ди, сезнең гөнаһларыгызны кичерер, ди. Әгәр дә кеше әйтә икән, мин Аллаһның илчесен яратам дип, ә үзе капма-каршы килә пәйгамбәр саллаллаху алейһи сөннәтенә, мәсәлән, ялганлый, сүз йөртә, намаз укымый, ураза тотмый. Бу Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи сөннәтенә капма-каршы. Шуның өчен телибез икән Аллаһ Тәгалә безне яратуын, без дә Аллаһ Тәгаләне яратсак, безгә кирәк Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи иярергә, аның сөннәтен тотырга. Аның артыннан бару инде ул сүз генә түгел. Ә без гамәлләрдә күрсәтергә тиеш. И шушы гамәлләр ул безне зур нәтиҗәгә илтә, иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә безне шуннан соң ярата башлый. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Я әйюхәлләзина аману май яртадда минкум ан динихи". Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгалә әйтә. Әй иман китергән бәндәләр, әй мөминнәр, әгәр дә сезнең арагыздан берәү хак динне ташлап мөртәд булса, ди. Ягъни ислам диндә мөртәд дигән сүз бар. Мөртәд дигән сүз диннән чыгучы. Намазны ташлаучы, мәчетне ташлаучы, динне ташлаучы, аңар Аллаһ Тәгалә әйтә, ул мөртәд ди. Шуның өчен әйтә, әй мөминнәр, әй иман китергән кешеләр, әгәр сезнең арагыздан берәү хак динне ташлар мөртәд булса ди. Фасауфа ятиллаху биқаумин юхиббухум ва юхиббунаху. Аллаһ Тәгалә әйтә, андары Аллаһ алар урынына ди үзе үзенә сөекле һәм Аллаһны сөюче кавымны тиздән китерер ди. Ягъни әгәр дә кавым динне ташласа, берәр кавым, Аллаһ Тәгалә шушы кавым урынына икенче кавымны китерә. И Аллаһ Тәгалә әйтә, Әзиллтин галәл мөминин, алар мөминнәргә, иманлы кешеләргә ди йомшак булырлар ди. Агиззетин галәл кафирин, кафирләргә каты булырлар ди. Юҗахидуна фи сәбилилләхи, Аллаһ юлында көрәшерләр ди. Ва ла яхафуна ләүмәтән лаим. Алар ди шелтә кылучыдан шелтәсеннән курыкмаслар ди. Шушы аятта Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, әгәр дә, мәсәлән, татарлар динне ташлыйлар икән, Аллаһ Тәгалә урысларны китерер аның урынына. Аллаһ Тәгалә моңа бер нәрсәсе юк. Бүгенге көндә дә күп урыслар уже ислам дине кабул итә башладылар, ислам диненә керә башладылар. Әгәр дә татарга яисә башка милләткә ислам дине кирәк түгел икән, Аллаһ Тәгалә аны шушы кавымны алып, икенче кавым белән алыштыра, и шушы кавым, шушы халык динне тота башлый. И шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: Кул ин кана абаукум ва ихванукум ва азваҗукум ва гаширатукум ва амвалун иктарафтумуха ва тиҗаратун тахшауна касадаха ва масакину тардаунаха ахабба илейкум мин Аллахи ва расулих ва джихадин фи сабилихи фи сабилихи фатараббасу хатта яти Аллаху би амрих валлаху ла яһдил каумил фасикин. Тәүбә сүрәсендә 24 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, әйт син ди, әгәр дә сезнең аталарыгыз ди, сезнең абыйларыгыз, энеләрегез, сезнең хатыннарыгыз, сезнең гаиләләрегез, сезнең малларыгыз кәсеп иткән һәм сезнең сәүдәләрегез, кайсысыннан сез, сез куркасыз ди, то что ул аннан застой булыр дип инде. И шулай сезнең йортларыгыз ди, Кайсы сез үзегезнең йортларыгыз белән разый дие? Ахаббу илейкум. И шушы Аллаһ Тәгалә әйткән нәрсә әйтә. Шушы әйберләр сезнең өчен сөеклерәк булса дие, Аллаһтан дие. То есть менә шушы әйберләр Аллаһтан сөеклерәк булса дие, һәм аның илчесеннән сөеклерәк булса дие, һәм Аллаһ юлыннан көрәшүдән сөеклерәк булса дие. Ул вакытта көтеп торыгыз ди, Аллаһ Тәгаләдән килгән газап ди. Ягъни тагын бер кабатлыйм, Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә әйтә, Тәүбә сүрәсендә 24 аятта. Әгәр дә без шушы дөнья малны, дөнья әйберләрне, үзебезнең әти әтиләребезне әйтәбез, абыйларыбызны, хатыннарыбызны, йортларыбызны, сәүдәләребезне Аллаһтан өстенрәк куйсак, Аллаһ Тәгалә әйтә, көтеп тор ди, газап килгәнен ди. Инде әгәр дә без чагыштырсак элекке заманны хәзер заманына белән бик зур аермасы була. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында Аллаһ Тәгалә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху аларны шул хәлдә тәрбияләде. То, что алар Аллаһ Тәгаләне яраттылар һәм аны ишесен бөтен нәрсәдән күбрәк яраттылар. Әгәр дә алар Аллаһ Тәгаләне һәм аны илчесен бөтен нәрсәдән яратмаган булсалар, безгә ислам дине килеп җитә алмас иде. Чөнки Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында динне каты кыстылар, аларны рәнҗеттеләр. Шулар мәҗбүр булды сугышка чыгарга. Ә сугышка чыгарга җиңел булмады. Ул вакытта үзенең семьясын калдырырга кирәк. Үзенең йортын калдырырга кирәк, сәүдәне калдырырга кирәк. Үзен үзеңнең э, гомереңне син корбан итәсең Аллаһ ризалыгы өчен. Әгәр дә шушы сахабалар үзләренең сәүдәләрен яратып, үзләренең семьяларын яратып, сугышка чыкмаганнар булса, мусульманнарны бетерерләр иде, дин безгә хәле килеп җитмәс иде. Менә алар Аллаһ Тәгаләне күбрәк яраттылар һәм Пәйгамбәр саллаллаху күбрәк яраттылар. Ә безгә бу нәрсә белән кагыла сун? Безгә бу кагыла дин белән, безгә ул кагыла намаз белән, ураза белән. Чөнки без, мәсәлән, мәчеткә килергә нәрсә матый? Күп кешене мәчеткә килергә, намазга басарга, җомгага килергә матый сәүдә, Матый эш, Матый семья, матый дөнья әйбере. И әгәр дә ул мәчеткә килмәсә, эшкә барса, эшне сайласа, мәчеткә килмичә, Аллаһ Тәгаләдән көтеп тор ди, аңар газап килгәнен ди. Коръәндә Аллаһ та шулай дип әйтә. Чөнки ул сәүдәне сайлады, Аллаһны түгел. Чөнки ул дөнья малын сайлады, Аллаһны түгел. Ул семьясын сайлады, балаларын сайлады, Аллаһны түгел. И шуның белән ул газапланачак. Нәрсәне ярата, Аллаһ Тәгалә аны шуның белән газаплый. Баланы күбрәк ярата икән Аллаһтан, баласы белән газаплый. Малны күбрәк ярата икән Аллаһтан, малы белән газаплый. Ул күңелдә рәхәтлек күрмәячәк, ул Аллаһ Тәгалә аның күңелендә тынычлык салмаячак. И шул Аллаһ Тәгаләдән күбрәк яраткан саен, шушы малны Аллаһ Тәгалә аңар күңеленә тынычлык бирмәячәк. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, менә я әйюхәлләзина аману иза нудия лис-салати мин йомил җумгати фасхау иля зикриллахи ва зарул бейг. Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, Җомга көнне ди, җомга намазына азан әйтелсә, җомага чакырылса ди. Сез ди, Аллаһ Тәгаләне искә төшерүгә ашыгыгыз ди. Һәм сәүдәләрегезне калдырыгыз ди. Сәүдәне калдыру ул сәүдә генә түгел, моның эченә бөтен дөнья малы керә. Аллаһ Тәгалә белә нәрсә матый мәчеткә килүне. Ни өчен намаз укымыйсың? Вакытым юк. Эшләсем, эшлисем бар. Пенсия чыккач намазын укырмын. Но пенсия чыккач та намазга басмый. Чөнки Аллаһ Тәгалә аңар пәрдә куйган, япкан, Аллаһ Тәгалә динен бирми, чөнки күңеле аның дөнья белән бәйләнгән. Ул Аллаһка табынмый, ул дөньяга табына. Мәсәлән, муадзин чакыра. Без муадзинга җавап бирергә тиеш. Бер хәзрәт бер вагазда сөйли, мәчеткә килделәр ди, менә 10 елны корылык елы булды. Мәчеткә килделәр ди, никах белән ди. И бер ир кеше анда хәзрәт ди, корылык бит ди, дога кылыйк әле ди, Аллаһтан сорыйк әле ди, яңгырны ди. Хәзрәт әйтә, мин әйтәм, сезнең авылыгызда мәчет бармы соң ди. Мәчет бар ди. Анда азан әйтеләме соң ди? Азан әйтелә ди. Анда көн 5 тапкыр намазга чакыра ди, азан әйтә ди. Мин әйтәм, ә нәрсә әйтә соң ул дип сорыйм алардан. Берсе дә белми. Ягъни муадзин нәрсә әйтә соң, нәрсә нәрсәгә чакыра соң мәчет мәчеткә? Нәрсә әйтә ул анда? Аллаһу акбар дип әйтә. Нәрсә ул Аллаһу акбар? Аллаһ һәр нәрсәдән биегрәк. Син эшне эшлисең икән, синең эшеннән биегрәк. Тукта эшеннән, кил мәчеткә намаз укы. Аллаһу акбар, Аллаһ Тәгалә биегрәк синең ял итүдән. Ял итмә, кил монда мәчеткә намаз укып кит. Аннары Аллаһ Тәгалә биегрәк синең сәүдәдән, сәүдәне куй, кил монда мәчеткә намаз укып кит. Ә син әйтәсең, юк ди, Аллаһ биек түгел ди, минем эшем биегрәк. Әгәр дә эшем биегрәк дип әйтә икән, ул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә, азап килгәнне миннән көтеп тор ди. Аннары Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, әшһәдү ә ла илаһа иллаллаһ. Мин шәһадәт кыламын, Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк. Әшһәдү әннә Мухаммад Расулуллаһ, мин шәһадәт кыламын, Мухаммад Аллаһның илчесе диеп. Хайя галә сола, ашагыз намазга, монда мәчеткә намазга чакыра муаззин. Килегез монда мәчеткә ди, намаз укыгыз ди. Хайя галәл фәлах, ашагыз котылуга ди. Тамык утыннан котылырга, ашыгыз бәхеткә ди. Менә, мәсәлән, бер хәзрәт әйтмешли, әгәр дә кеше бик каты авыртса, бара бит инде больницка, врачка, врач дәвалай алмый, җибәрә, мәсәлән, областной больницага инде. Областной больница дәвалай, дәвалый алмыйлар. Җибәрә Мәскәүгә. Мәскәүгә кирә килә ул үзенең китабы белән, анда язылган аның авыртуы, аның бөтен анализлары бар. И шушы зур профессор моны карый, әйтә икән, монда инде обязательно кирәк операция, операциясе булмый. И хәзрәт әйтмешли, кеше ди, шушы профессорга ничә процент шана ди. Ну, 98 процент шана ди. Ну, 2% ни туда, ни сюда, инде 98% шана. Потому что ул профессор, ул зур гыйлемне операция ясамыйча булмый, иначе үлеп китәсен. А монда Аллаһ Тәгалә чакыра. Килегез монда ди, бәхетле булырсыз ди. И ничә процент ди без Аллаһка шанабыз. Профессорга 98% шанабыз, а Аллаһ Тәгаләгә ничә процент шанабыз микән? Менә муадзин хайя галә салах, хайя галә фалах. Аллаһу акбар, Аллаһ һәр нәрсәдән бигрәк, Аллаһу акбар, Аллаһ һәр нәрсәдән бигрәк. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһтан башка табына торган зат юк дип, муаззин менә шундый азан әйтә. И шуның өчен муаззин азан әйтте икән, без азанны ишеттек, ир кеше, галимнар әйтәләр күбесе, ир кеше ди, мәчеткә килеп ди, аңар җавап бирергә тиеш ди. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында бер сукыр кеше Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху янына килде. Әйтә, мин сукыр ди, мәчеткә бара алмыйм ди. Миңа рухсат ми ди намазны өйдә укырга. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, син азанны ишетәсеңме соң ди? Ишетәм ди. Алайса җавап бир ди. Сукыр кешегә дә рухсат бирмәде намазын укырга өйдә, мәчеткә килергә кушты сукыр кешегә дә. Аны каядыр журналда или каядыр календарьда язганнар и. Бүгенге бүгенге заманда бер бабай бер җепме или бер бауны үзенең йортыннан мәчеткә тезгән булган. Аны аптырап караганда нәрсә бу дип, ул сукыр кеше булган икән. И һәр намазга шулай итеп тотынып мәчеткә килеп намаз укып йөргән икән. И шулай сөйләгәннәре Әгерҗе районда шундый бер бабай бар дип, хәзер бармы, юкмы, может, вафаттыр, анысын белмим. Аның аяклары йөрми, инвалид. И ул яшьләр иратларга, яшьләргә намазга һәр вакытта да шалтыратып әйтә, мине намазга онытмагыз ди. Аны килеп алып китеп, намазга алып киләләр, кире алып барып кайтып куялар. Әгәр дә килмәгән булса, шалтырата куясыз йөрисез ди. Менә көчле иманлы кешеләр, хәтта аяклары булмаса да, мәчеткә килеп намаз укып китәләр. Ә безнең аякларыбыз була торып та намаз укымыйбыз мәчеттә. Ни өчен дигәндә, чөнки Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә вәгъдә иткәнен теге дөньяда белмибез. Аллаһ Тәгалә безгә теге дөньяда вәгъдә итте, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем мәчеткә бара икән намаз укырга, адым саен савап языла, адым саен гөнаһ кичерелә, беренчедән. Икенчедән, мәчеткә намазга чыкты икән ир кеше, Аллаһ Тәгалә һәр вакыт җәннәттә аңар ризык әзерләп куя дип Пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Һәр вакыт. Без ризыкны кәсеп итәргә яратабыз дөньяда, но ахиратны онытабыз. Дөньяда да кирәк, но ахиратка да кирәк. Дөньяга бирелеп, ахиратны онытсак, без ахираттан мәхрүм калабыз. Субханакаллаху бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля астагфирука ва атубу илейк, вассамигу дуа. إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصوم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقم وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واغفرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات آمين والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وعز وجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.